Кызларыбыз быел да юл йөрү кагыйдәләрен төгәл белү, классик һәм маневрлы йөрү алымнарын күрсәтү буенча белем тәҗрибәләрен сынады. Ел сайын үткәрелеп килә торган конкурс. Анда без хатын-кызларның автотранспортты йөртү осталыгын бәялибез. Быел да менә 5 хатын-кыз катнашырга теләк белдерделәр бу конкурста. Без аларның барысына да уңышлар телибез. Мен инде ел сайын әлеге автоледи конкурсында бик теләп катнашам. Оештыручы җитәкчеләргә үзебезне сынап карарга мөмкинлек биргән өчен зур рәхмәтләремне җиткерәм. Юл кагыйдәләрен бозмый, юлларда исән-имин, хәвеф-хәтәрсез йөрсәк иде. Кызлар машина йөртергә оста булсалар да, кагыйдәләрне барысы да бишлелек беләләр дип әйтеп булмый. Автоледи конкурсы җирлегебездә ел сайын үткәрелеп килә. Бу конкурста ел сайын хатын-кызларыбыз күбрәк катнашалар инде. Район җирлегебездә дә рөл артында йөрүче хатын-кызларыбыз күбрәк очрый. Аларга киләчәктә зур уңышлар, исән-имин генә йөрсеннәр. Солоуз Мухан авылында яшәүче Лилия Садриева Автоледи 2021 бәйгесенең җиңүчесе булды. Мөслим һәм Сарман районнары буенча юл хәрәкәте иминлеге оешмасы аны видео регистратор белән бүләкләде. Тәҗрибәле Автоледи 10 августта Әлмәттә узачак Автоледи 2021 ярышының зоны турында Мөслим данын яклаячак. Икенче урында Мөслим кызы Зәлия Ибрахимова, өченче урынга Мөслимнән Гүзәлия Әхмәтова лаек булды. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.